нинди мотор катысы шаңғыда шуа. Нинде шаңғыда шуасы килә. Шаңғышы нинди була микән ул? Әйдә үзеннән сорыйбыз. Тәмсез. Исәнмесез, малайлар. Мин чаңгы ярышлары буенча мастер спорт кандидаты Ярулин Радик абыегыз. Безнең сезгә сорауларыбыз бик күп. Шаңгышы нинди була икән? Ның беренче урында бик әйбәт физик сәламәтлеге булырга тиеш һәм спортка карата мәхәббәт булырга тиеш. Авырлыкларны җиңеп чыгу белү булырга тиеш. Физик сәламәтне ничек ныгытырга? Текне ныгытырга бик күп күнегүләр бар. Ул йөгерү, йөзү, велосипедта йөрү, канатта менү, гир күтәрү, шаңгыда йөгерү. Шаңгы спорты нинди төрләргә бүленә? Шаңгы спорты 4 төргә бүленә. Ул тау шаңгысы, йөзү шаңгысы, фристайл, шаңгыда йөгерү спорты. Тау шаңгысы мондай спортчы каршылыкларны җиңеп, төрле катламдагы тау ишкәкләреннән төшә. Су шаңгылары монда спортчы махсус шаңгылар кулланып, су транспорты ярдәмендә су өслеге буйлап хәрәкәт итә. Шаңгы фристайлы ярышларны оештыручылар уйлап тапкан катлаулы сикерүләр. Шаңгы спорты. Биредә спортчы шаңгы трассасында каршылыклар белән яки алардан башка гына йөри. О, кызык. Экипировкасы нәрсәләрдән тора? Шаңгычының экипировкасы һәр төрдә үзенеке. Әмма төп элементлары экипировканың ул үзе шаңгы, ныгытмалар, таяклар, перчатка, шаңгычы костюмы. Шаңгыны һәм таякларны ничек сайларга? Һәр төрнең үз шаңгысы һәм таяклары. Шаңгы комплектын беренче карашка алу бик зур кыенлыклар тудыра. Әмма әгәр мәсьәләдә шуу стильләре белән танышсаң, барысы да аңлаешлы була. Классик техникада шаңгылар параллель шуа. Дабл поулингта кулларың белән икеләтә эшләргә кирәк. Конек шуу стиле катлаулырак, ул күбрәк тизлек бирә, өстенә мускулларны эшкә куша. Шаңгыны кеше буена карап сайлыйлар. Классик шаңгыларны сайлаганда буйга 20-30 см өстәлә. Коньки шаңгылары 10-15 см югары. Катнаш 15-20 см югары булырга тиеш. Таякларны шулай ук буй буенча сайларга кирәк. Шаңгыда йөгерү спортының үзенең уңай һәм тискәре яклары бар. Уңай якларына саф һава, уңышлы карьера төзү мөмкинлеге, чит илләрдә сәфәрдә булу, лаеклы хезмәт хакы. Әмма куркыныч имгәнүләр, һәр вакыт тренировкада булу һәм спорт диетасы саклау тискәре якларга керә. Зур рәхмәт, бу бик кызык булды. Ничек сез шаңгыда йөрисез күрсәтегез әле? Хәзер күрсәтәм. О, ничего себе. Шаңгы спорты белән кызыксынган кешеләр өчен республикабызда Ярчаллы шәһәрендә андый урын бар. Наратлы урман янында урнашкан Титан спорт комплексы. Шулай ук шаңгы спортын яратучылар союзында үрнәк алырлык спортсмен ветераннар да шуа монда. Аларның директор урынбасары Шарипов Айрат Равил улы. Алар шаңгы спортына битараф булмаган һәр кешене көтеп алалар. Дуслар, сәламәтлегегезне ныгытыгыз, спорт белән шөгыльләнегез.